Шағарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстан журналистлар берлегендә масса күләм мәгълүмат чаралары ветераннары өчен азык-төлек җыелмаларын әзерләделәр. Әлеге бүләкләр ветеран журналистларга 19 майда Татарстан матбугаты көнендә бирелә. Журналистлар берлегенең зур залы азык-төлек җыелмалары белән тулды. Берлек рәисе Илшат Әминов җитәкчелегендә президиум әгъзалары азык-төлек төркемнәрен бергәләп әзерләде. Бар гомерләрен журналистикага багышлаган ветераннар өчен бу һөнәри бәйрәм уңаеннан зур хөрмәт билгесе. Төп максаты игътибар, ветеранга игътибар итү һәм аларга әйтергә без аларны истә тотабыз, без аларга һәрвакыт хөрмәт итәбез, без аларны хөрмәт итәбез һәм без аларга булышырга әзер дип шундый менә бүләкләрне җыеп шулай җибәрәбез. Бу елда инде үзенчәлеге бар. Без бу бүләкләрне районнарга җибәрәбез, безнең район ветераннарына. Оештыручылар акчасына сатып алынган җыелмаларны журналистлар берлегенең җирле бүлекләренә тараталар. Аларны өлкән журналистларга тантаналы шартларда өйләренә китереп бирергә җыеналар. Әнә шулай өлкән журналистларга кадер хөрмәт күрсәтү аларның һөнәри бәйрәменең күркәм традициясенә әйләнде. Бу юлда шундый игелекле эшкә кушылырга теләүчеләр байтак булды. Ветераннарга бүләкләр 19 майда Татарстан матбугаты көнендә тапшырыла. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.